Эфирда яңалыклар вакыты студияда Ләйсән Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бөгелмәдә бөтен дөнья шигърият көнен билгеләп үттеләр. Алабугада бадминтон уеннары узды. Калабызда һөнәри осталык бәйгесенең региональ этабы уза. Әлмәт районында сарай янган. Янгын 20 мартта 18 сәгать 58 минутта югары Акташның Ключевая урамында була. Янгын нәтиҗәсендә 18 квадрат метр мәйданындагы сарай тулысынча янып бетә. Зыян күрүчеләр һәм халык булучылар юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. 25 апрельдан 14 майга кадәр Республика Министрлар Кабинеты карары проекты нигезендә Татарстанда янгынга каршы режим урнаштырылачак. Бу чорда учаклар ягу, каты көнкүреш калдыкларын, коры үлән һәм чүп-чарны яндыру тыела. Җәмәгать туклануы учреждениеләренә, мангалларда, кыздыру урыннарында ризык әзерләү өчен ачык ут кулланырга ярамый. Калабызда һөнәри осталык буенча профессионалы 2023 чемпионатының региональ этабы уза. Татарстаннан җыелган 5 команда арасыннан берсе генә сайланачак һәм нәкъ шул команда виртуаль һәм өстәмә чынбарлык чемпионатында республикабыздан яклаячак. Һөнәри осталык буенча профессионалы 2023 чемпионатының сайлап алу этабында катнашачак һәм 20дән артык регион арасында Татарстандан яклаячак команданы ачыклау урыны Кванториум технопаркы булды. Катнашучылар 14-18 яшьлек юниорлар командалары. Аларның барысында өстәмә чынбарлыкны үз итү берләштерә. Она мне нравится. Я хочу получше его изучить, чтобы делать разные программы, игры в VR. Беренче көндә алар аэроприложение булдыру үстендә эшләде. Әлеге модульны үтәүгә 4 сәгать вакыт бирелде. Өстәмә чынбарлык кушымтасын булдыру өчен максатчан җайланма смартфон үзе булды. Всего 10 участников, по двое в команде. Один, как правило, это модельщик, отвечает за создание 3D-моделей, контента, медиа-контента. Второй же программист отвечает за разработку непосредственно игры, работает в игровом движке, собирает уже приложение. Парлап эшләү һәр вакыт мәгълүмат белән алышып тору өчен мөһим, ди оештыручылар. Сүз уңаеннан Кванториум технопаркы 2016 елда үзенең ишекләрен ача. Берничә елдан яшь профессионаллар белән бәйле чаралар өчен республика мәйданчыгына әверелә. Татарстан күләм ярышларда катнашу өчен сайлап алу нуктасына әйләнә. Биредә төрле юнәлешләрдә яшь профессионалларны әзерлиләр. У нас сейчас имеются полигоны для судомоделирования, полигоны для робототехники, то есть для проведения уже мероприятий всероссийского масштаба именно на нашей базе, в нашем городе. Виртуаль чынбарлык белән бәйле чаралар әзерләү һәм оештырудан тыш инде берничә айдан робототехника, автоюнәлеш һәм очучы аппаратлар белән идарә итү белән бәйле бәйгеләр узачак. Диана Юдина, Лина Хәсәншин, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Изге бәрәкәтле бөек Рамазан айы. Барча гынахлардан арыну, рухи яктан чистарыну, рәхмәт һәм юмартлык айы булып тора. Бу айда ураза тоту кешенең рухын чистарта торган зур бер сынау. Һәрбер мөселман ел сайын әлеге айны түземсезлек белән көтеп ала. Быел Рамазан айы 23 мартта башланып китә. Ягъни ул көнне таң беленгәнче без уразага керергә тиеш булабыз. Уразаның соңгы көне 20 апрельгә туры килә. Ә инде 21 апрель көнне ураза гаете була. Беренче тәравих мәчетләрдә 22 мартта укыла, соңгы тәравих 19 апрель көнне. Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сингатуллин быелгы Рамазан айы турында тамашачыларыбызга аңлатып китте. Хөрмәтле әлмәтлеләр, барыгызны да мөхтәсибәт исеменнән, казият исеменнән тәбрик итәм шушы якынлашып киләчәк Рамазан айыбыз белән. Аллаһ субханаһу ва тааля барыбызның изгелекләребезне кабуллардан кылсын, иншааллаһ. Азнакай районы Карамалы авылы өчен 2023 ел зур үзенчәлеккә ия. Быел авыл оешуга 100 ел тула. Кайчандыр югалу куркынышы кичергән авыл бүгенгесе көндә тулы куәтенә яши. Биредә сыерлар, сарыклар, кәҗәләр асрыйлар, умартачылык, кышчылык, үсемлекчелек белән шөгыльләнәләр. Гөрләп авыл бәйрәмнәре үтә. Сал таймасын Карамалы елган. Быел сиңа 100 яшь юбилей. Исән сау булсыннар авылдашлар. Хәл белешеп яшик гел шулай.
Тарихка күз салсаң, Карамалы елга Шалтаймаска халык Туйка авылыннан күченеп килгән. 90нчы еллар ахырында авылда унлап йортта өлкәннәр генә яшәп кала. 2002 елда авылга Гыймаевлар гаиләсе күченеп кайталар. Шуннан соң авылдашлар да кайтып урнаша башлый. Авылга жан керә, төзү-төзекләндерү эшләре башлана. Бүгенге көндә биредә 50ләп кеше яши. Бер гасырлык бәйрәм чарасына килгәндә, аның беренчесе мәчеттә Коръән ашы белән башланды. Мәҗлестә катнашкан район советының аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин авыл халкын олы юбилее белән котлады. Авылыбыз тагында үссен, гөрләсен дип бүгенге көндә яшәп киләләр. Карамалы елга авылының тарихи бәйрәме алга табада төрле чаралар белән дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә бөтен дөнья шигърият көнен билгеләп үттеләр. Әлеге бәйрәмгә 1999 елда ЮНЕСКО Генераль конференциясенең 30нчы сессиясендә башлангыч бирелә. Моны истә тотып Бөгелмәнең Моңсар клубы үзәк мәйданда җыелып шигырьләр укыды. Шигърият бәйрәменең илләрне, халыкларны, мәдәниятләрнең берләштерүен Айгөл Шәрәфиева белеп кайтты. Мирас ансамбль җитәкчесе Шәшкә апа Сәлимова Нәүрүз бәйрәме турында үзе язган шигырьне укый. Бу юкка түгел. Шигърият көне көн белән төн тигезләшкән вакытта Нәүрүз бәйрәменең билгеләп үткән көне белән тәңгәл килә. Элек әлеге ел фасылы бәйрәмен алар ел сайын билгеләп үткән. Элеке инде безнең бу төрки халыклар шушы бәйрәмне бәйрәм иттереп ел фасылы иттереп үткәргәннәр. Без инде шушы 20 ел эчендә Сөмбеләне дә үткәрәдерик, Нардуганны да үткәрәдерик. Булар ел бәйрәмнәре. Ел фасыллары. Һәм инде менә шушы Нәүрүзне дә үткәрә торган идек. Булар безнең төрки халыкларының ниләре, традиция буенча килә торган бик борынгы бәйрәмнәре. Быел Моңсар әдәби иҗат берләшмәсе әгъзалары шигърият көнен зурдан билгеләп уза. Алар биредә үзләренең иҗат җимешләрен шигырь сөючеләргә тәкъдим итә. Безнең Бөгелмәбездә шигъри җанлы кешеләр бик күп, шигырь язучылар һәм шул шигырьләрне матур итеп укый белүчеләр. Без бу бәйрәмне урамга алып чыгарга булдык. Тамчылар тама, кыяш, рәхәт, күңелләрдә яз. Бәйрәмгә килгән мәктәп укучылары да шигырь осталарына кушылып үзләре белгән әсәрләрне укыды. Үзәк китапханә хезмәткәрләре исә бөгелмәлеләргә актуаль булган китапларны, шигырь җыентыкларын тәкъдим итте. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Алабугада Татнефть спорт ярышлары 2023 кысаларында бадминтон буенча уеннар узды. Биредә компанияның төрле төбәкләреннән 70 спортчы 3 яшь категориясендә иң яхшылар исеме өчен көрәште. 18 комплект бүләк уйнатты. Татнефть спорт ярышлары 2023 тантанасын ачуда Алабуга районы башлыгы Рөстәм Нуриев, Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, профсоюз комитеты рәисе Гомәр Яруллин катнашты. Алабуга мэры район үсешенә керткән саллы өлешләре өчен Татарстан нефтьчеләренә рәхмәт җиткерде һәм уенчыларга уңышлар теләде. Хуҗаларның иҗады сәламеннән соң спортчылар уен мәйданчыгына таралышты. Бадминтон уенының күп гасырлык тарихы бар. Шуңа охшаш уенны безнең эрә кадәр 5нче гасырда ук Кытайда уйнаганнар. Шул ук вакытта бу уенның прототипы Япония һәм борынгы Грециядә булуы билгеле. 17нче гасырда Англия, Франция, Швеция һәм башка Европа илләрендә бу уен бик популяр булып китә һәм аны башлыча җәмгыятьнең югары катлам вәкилләре уйный. Казанда исә бадминтон 1961 елдан үсеш ала. Республикада бадминтонның яңа тарихы 2011 елның 12 апреленнән башлана. Башында бадминтон белән нибары 124 спортчы шөгыльләнгән булса, бүген ул республикабызның 10 меңләп спортчысын берләштерә. Шул исәптән Татнефть компаниясе төркеме эшчеләре дә. Компаниянең спорт ярышлары программасына ул 2015 елда кертелә. Ел саен анда катнашучыларның усталыгы үсә баруын хөкемдарлар да билгели. Уровень игры значительно увеличился, то есть люди не только перед этими соревнованиями берут ракетку и вспоминают, но многие из участников тренируются на постоянной основе, то есть еженедельно посещают тренировки. Алабуганың бердәм Россия спорт комплексында узган ярышларында исә хатын-кызлар һәм ир-егетләр 3 яшь категориясендә көч сынашты. Татнефть компаниясе төркеме эшчеләре ярышларга махсус әзерләнеп килгән. Илнара Рамазанова спортта бәләкәйдән тәрбияләнгән. Ул йөзү, теннис, волейбол белән дә шөгыльләнә. Монда уеннар дуслаштыра, эшләргә дәрт бирә, ди ул. Мы часто встречаемся, в волейболе вот играли. Здесь, как говорится, одни и те же универсальные солдаты. Я в их числе.
Нәтижеде ярышларда 18 комплект бүләк уйнатылды. Беренче урынны алучылар арасында Анжела Габдуллина, Анастасия Говоркова, Эльза Закирова. Ир-егетләр арасында җиңүче итеп Тимур Закиров, Сергей Кутузов һәм Рөстәм Фаттахов танылды. Чираттагы уеннар йөзү буенча көтелә, ул 1 апрельдә Әлмәттә узачак. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.